Космос кинотеатрында Туфан Миңнуллинның «Мулла» пьесасы буенча тулы метражлы нәфис фильм күрсәтелде. Аннан соң тамашачылар фильмны төшерүче, экранга чыгаручы иҗат төркеме белән очрашты. «Мулла» киносын узган елның август аенда төшерә башладылар. Нәкъ 9 ай узгач ул тамашачыга тәкъдим ителде. Мы специально сделали эти туры со историческими встречами накануне месяца Рамазан и в месяц Рамазан. Потому что тема именно в этот период, она близка нашему зрителю. «Мулла» кинорежиссер Эмир Галиаскаровның тулы метражлы фильм өлкәсендә дебюты. Этне театрының баш режиссеры Рамиль Фазлыевның икеләтә дебют. Фильмдә ул төп рольне башкарган һәм актерлар белән эшләү буенча режиссер сыйфатында да чыгыш ясаган. Ә рольләрнең берсенә танылган актер Марат Башаров чакырылган. Туфан Миңнуллин гомер буе милләтебезнең язмышына битараф кала алмады. Татар халкының яшәеш нигезен тәшкил иткән авылның бүгенге тормышы һәм киләчәге турында уйлап борчылды. Бу проблемалар аның көчле фәлсәфәгә корылган «Мулла» исемле драматик хикәясендә дә чагылыш тапмыйча калмады. Вместе с ребятами Затинского района мы задумали сделать экранизацию этого произведения в связи с тем, что это очень актуальная на сегодняшний день тема. Тема бездуховности, тема умирания деревни. Вот именно об этом, собственно говоря, об этих корнях, о генетической памяти народа, вот об этом фильм. В наше время, мне кажется, актуально, потому что мы живем в таком, во время глобализации, когда все как бы грани стираются, национальные какие-то вещи стираются, да, все глобализируется, поэтому приобретение как бы себя, найти в этой жизни себя, как бы, мне кажется, это вопрос, волнующий всех и вся. «Мулла» фильмы Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әсгать Сафаров ярдәмендә төшерелә. Фильм 2 сәгать дәвамында бара.